Hayırlı kеш, siz Müslim телевидениесін қарайсыз. Район көлем оқиғалар білән сізді мен Римма Абзалова таныштырырмын бүгінгі шығарылышта. Қан беру игілік қылуға тең хастаханада донор күні өтті. Бір күрішу үзі бір ғамыр 22 майда Қозанда Müslim районы мәдәният күні узды. 1-2-3 бізде көмек күш районда хәрби жиынлар башланды. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Атна башында Müslimгә эш визиты белән Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры Марсель Миңнуллин килде. Ул район хастаханәсендәге компьютер томографиясе кабинетын карады, аны ачуда катнашты. Соңыннан медицина хезмәткәрләре алдында торган бурычлар һәм проблемалар хакында сөйләште. Müslimdə kompüter tomografiyası kabineti эшләү зур сөйүнеш. Сәламәтлек саклау ил күләм милли проектының сәламәтлек саклауның беренче звеносын модернизациялау программасы кысаларында сатып алынган җиһаз халыкка озак еллар хезмәт итсен иде. Бу инде күптән көтелгән кабинет инде, компьютер томография халыкка бик кирәкле. Ерак шәһәрләргә җибәрмәскә халыкка бик уңайлы тикшерү. Хәзер Müslimләргә томография узар өчен шәһәргә барырга һәм озаклап чират көтәргә туры килмәячәк. Дәүләт йөкләмәсе нигезендә авырулар өчен бу төр тикшерү бушлай үткәреләчәк. Министр район хастаханәсе һәм поликлиника эшчәнлеге белән дә танышты. Терапия һәм хирургия бүлекләрендә булып тиешле күрсәтмәләр бирде. Одна из первых больниц, когда был выполнен такой комплексный ремонт, действительно в хорошем состоянии. Много возможностей. Вот появился компьютерный томограф. В связи с появлением компьютерного томографа расширяется и функционал этой больницы. Марсель Миңнуллин узган чирле чагыштырганда районда якты дөнья белән хушлашучыларның саны кимүендә аз сызыклады. Яшь белгечләрне тарту өчен аларга эшләргә мөмкинлек бирү һәм яшәү урыны белән тәэмин итү мөһим. Müslim хастаханәсенә балалар хирургы җитми, терапевт, хирург, күз табибына да ихтыяҗ бар. Авыруларга авыл фельдшеры гына төгәл диагноз куя алмый. Инсульт яисә инфаркт вакытында һәр минут кадерле. Шуңа функциональ диагностика кабинетлары тәүлек әйләнәсе кизү торырга тиеш диде министр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе. Müslimдә донор көне узды. Донор сүзе латинчадан бүләк итү дигәнне аңлата. Кан тапшыручылар башкаларга ярдәм итеп кенә калмый, үзләренә дә файда ала. Донорлар башкаларга караганда 5 елга озаграк яши диләр. Шул хакта тулырак халдагы сюжетта. Кан тапшырырга теләүчеләрнең саны күбәйде. Донор булу кешегә үзенең сәламәтлегенең ни дәрәҗәдә булуында белергә ярдәм итә. Бик күпләр кан тапшыргач сәламәтлекләре яхшырып китүенә игътибар иткән. Мин елда катнашам бу акциядә, елда кан бирәм. Бик рәхәт организм ял итә, көчия, киләчәктә дә шулай каннар бирергә язсын. Müslimдә елда масштаблы рәвештә донор көне үткәрелә. Иң беренче килгән пациентлар регистрация үтәләр, аннан соң бармактан кан алып карыйлар, гемоглобинны тикшерәләр, һәм дә инде гемоглобин әйбәт булса, противопоказаниялар булмаса, кан алалар. Кан алгачтан шәйшеп китү мөмкинлеге бар. Юршалы шәһәренең кан тапшыру үзәге хезмәткәрләре бу көнне 68 райондашыбыздан кан алды. 18 яше тулган һәм гәүдә авырлыгы 50 килограммнан да ким булмаган кешеләр тискәре күрсәткечләре булмаганда донор була ала. Доноры приветливые, отзывчивые. Что они получают? Кровь сдают, получают справочку на 2 оплачиваемых дня в течение года. Эта справка действует и денежная компенсация. В сумме 933 рубля. Дүртенче тапкыр катнашам. Беренчедән үзеңә иммунитетка файдасы бардыр дип беләм, һәм кемгәдер опять же ярдәм. Донор канын травматология, хирургия, онкологиядә ошыгыч операциялар вакытында кулланалар. Донорга кан тапшырган көне туклану өчен 933 сум күләмендә акчалата компенсация һәм уртача хезмәт хакын саклап калып 2 көн ялда бирелә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе. Быел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елын башкалабызда узучы мәдәният көннәрендә шуны истә тотып оештырыла. Бу атнада мөслимләр башкаланың Ленин исемендәге мәдәният йортында сәхнә тутты. Районның мәдәният көне зур бер бәйрәм төсен алды. Сәнгатькәрләр дә, кунаклар да канәгать калды. Бәйрәм мәдәният йорты каршындагы мәйданнан ук башланды. Кунакларны Холодный драйв вокаль-инструменталь ансамбле сәламләде. Фойеда гармончылар һәм курайчылар каршы алды. Мәдәният йортында районыбыз уңганнарының кул эшләреннән күргәзмә әзерләнгән иде. Бирдә кул эшләре, картиналар, фоторәсемнәр, якташ язучыларның китаплары урнаштырылды. Müslim бренды какланган, ысланган казлар һәм камыр ризыкларын сату оештырылды. Районыбызда яшәүче төрле милләт вәкилләре милли йолаларын күрсәтте.
безәнү әйберләр ясау, казан җыю белән читек чигү, чабата, читән өрү, шәкшәк пешерү, токмаш кисү, карвинг буенча мастер-класслар эшләде. Казанга бик нык әзерләнеп килдек, чөнки мөслимебезнең күрсәтергә булган әйберләре бик күп. Biz инде гореф-гадәтләрне саклап, матур иттереп, культура традицияләрен арттырып, яшибез матурына һәм инде шуны күрсәтергә килдек. Бөтен булган моңнарыбызны, йөрәгебездә булган соклануларны, яратуны инде монда тамашачыга тәкъдим итәргә килдек. Мөслим минем җанымда, мөслим минем канымда, мөслим минем рухымда, мин үземне монда һеч нинди ялагайлык юк. Мөслимнән башка мин үземне күз алдына китермим. Чөнки минем туган туфрагым миңа гомер биргән, миңа шушы ана телемнең тәмен татыткан. Мин һәр вакыт бәхәскә керәм. Менә әйтәләр бит, әдәби тел Казан артында. Юк, әдәби тел мөслимдә. Мөслим районының менә шушылай Казанга килеп, теге үзен күрсәтүе дип әйтик, мәгънәсендә үзен күрсәтүе, хезмәткәрләрен, теге районның данлыклы кешеләрен, сәнгать әһелләрен, язучыларын күрсәтүе, эшләрен күрсәтү ул бик кирәк. Менә яңа гына әле сөйләшүләр бар, киңәшләшәләр, фикерләшәләр, мөслимгә нинди ярдәм итеп була икән, мөслимнең халкына, төзелешләргә, менә ул шундый аралашып тору кирәк. Мөмкинлектән файдаланып, район башлыгы Альберт Хуҗин Казандагы якташлар җәмгыяте вәкиллеге белән очрашуда үткәрде. Район башлыгы җирлегебездә башкарылган эшләр, киләчәккә планнар белән таныштырды. Мөслимдә әле вакыт теге ерактан сәлам әйтмәгән кешеләр дә монда гел таныш булмаган сүз дәшмәгән кешеләрне очратсаң да, йөгереп барып сәлам якташым дип исәнләшеп, аның белән озак вакыт шөкердәшеп сөйләшеп торасың. Ул бик якын, бик рәхәт. Мөслим килене белән мин әлбәттә горурланам. Мөслимдән нинди күп шәхесләр чыккан, искиткеч һәм Казанда да күп мөслимлеләр яши. Аларны очратсак шундый рәхәт инде. Туган якларга кайтып килгән сыман булабыз. Менә шундый мәҗлестә менә шундый чаралар күбрәк булсын иде. Азрак шелтә итеп безне Казанга килгәндә дә теге мөмкин кадәрлек булса, шушы концертларга кертсәгез, без кисенчә моның белән горур булырбыз дип шелтәдә белдерер идем әле мин. 350 километр Мөслимгә. Менә монда якташлар үзләре киләләр дә безгә шушы туган якның һавасын, безнең туган якның сөйләмен, безнең бит сөйләм дә башка төрле. Үзебезчә рәхәтләндереп сөйләшәбез, аралашабыз. Аллага шөкер. Туган якның теге түтүне дә тәмле дип юкка гына әйтмиләр бит инде. Менә шушында киләсең, илһамланып киләсең. Күпме кешене күрәсең. Менә Казан ул кичкенә генә бер авыл дигән шикелле инде. Инде үзенең мөслимнән якташларын килү, монда яшәүчеләр белән очрашу үзү күңелгә бик рәхәт. Шуны яратам мин. Мөслимне яратам, үзебезнең туган якны яратам, табигатен яратам. Һәм мөмкинлек чыккан саен әлбәттә туган якка кайтырга тырышам. Мөслимләр концерты Кәрим Тинчуринның Зәңгәр драмасыннан өзүк белән башланды. Концертта район үзешчәннәре белән бер рәттән сәнгать дөньясында танылу алган якташларыбыз да чыгыш ясады. Җирлегебездә татар, рус, мари милләтләренең үзара дус, тату яшәвен күрсәтеп, төрле халыкларның җыр биюләре бергә үрелеп барды. Концерт тәмамлангач, башкала тамашачылары мөслимләрне ая-гүрә басып алкышлады. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Җәй башланды. Бу көннәрдә селек 30 градуска кадәр җитте. Хәер, Мөслимдә җәйге чор өчен бу гадәти күренеш дияргә була. Эссе көннәрдә су буена тарта. Районда рәсмиләштерелгән кыйыну урыны бармы? Анда су керүчеләр өчен уңайлыклар эшләнгәнме? Әлеге сорауларга коллегаларыбыз ачыклык кертте. Узган ел Мөслимдә күптән көтелгән пляж ясалды. Пляж юлы кооператив урамындагы иске вокзал тыгырыгыннан төшә. 1 июньнән рәсми төстә кыйыну сезоны ачылачак. Җиһазландырылмаган урында су кыйыну тыела. Мөслим пляжында су кыйыну өчен махсус урын ясалды. Коткаручылар көн дәвамында кизү торалар. Всегда уж при проведении всех открытых уроков, мероприятий в дошкольных образовательных учреждениях проводим беседы на тему правил поведения на воде. Также решением КЧС Муслимовского муниципального района созданы профилактические группы по патрулированию объектов, вблизи водных объектов. Биредә су кыйыну һәм кызыну өчен бөтен уңайлыклар да бар. Ачык һавада ял итү өчен 35 ятак урнаштырылган. Су керү урыны ял итү өчен куркыныч тудырмый ди белгечләр. Кыйыну өчен суның температурасы 24 градус җылылыкта булырга тиешлегендә исегездән чыгармагыз. Көн погодасына карап, үзебезнең флаг күтәрелә, су керергә яравын көн саен тикшерелә, температура суныкын, Шалда Гимс организациясы белән без һәр вакытта да сөйләшеп торабыз, бер-беребез белән аңлашып торабыз. Безнең 3 матрос эшли. Һәр елны балалар су керә, шуңа күрә әти-әниләр әзрәк күз кулак булсыннар үзләренең балаларына, аңлатсыннар, кайда керергә, кайда су керергә, кайда ярамый.
Сулыкның иң тирән урыны 1 метр 85 сантиметр тәшкил итә. Җирлегебездән 3 кеше матрос коткаручы һөнәрен үзләштереп курслар узып кайткан. Бүгенге көндә 3 матрос егетебез пляж янында кизү тора. Пляжга йөзү тыела дигән язулар урнаштырылган. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 23 майда район мәктәпләрендә соңгы кыңгырау бәйрәме узды. Быел район мәктәпләренең 11 сыйныфын 56 укучы тәмамлады. 9 сыйныфны 225 бала төгәлләде. Район үзәгендәге мәктәпләрдә узган бәйрәмдә район башлыгы катнашты. Соңгы кыңгырау бәйрәменнән Рәмилә Сәләмова репортажы. Мәктәп белән саубулашу һәркемнең тормышында бер генә тапкыр кабатлана торган вакыйга. Бу тормышның яңа этабы балачак белән хушлашу билгесе. Дуслар белән аерышабыз бүген, ләкин шулай туры килде инде. Үземнең киләчәктә укуымны Казанда дәвам итәргә җыенам. Класс җитәкчеме Гүзәр Җизановага рәхмәтләремне белдерәм, чөнки ул безне 5нче класстан ук тәрбияләп үстерде. Авыр чакта безгә һәрвакыт булышты. Классташларымны да бик нык яратам, чөнки ничә ел бергә укыгач, аерылышу бик авыр. Чараның ачылу тантанасында Мөслим лицейның 11 сыйныф укучылары йолдызлардай кызыл киләм аша үтте. 1 сыйныф укучыларына бүләкләр кабул итеп, үзләре белән таныштырды, әзерләгән флешмобларын тәкъдим итте. Чарага килгән кунаклар да чыгарылыш сыйныф укучыларын бәйрәм белән тәбрикләде. Экзаменнарны матурлыгына әйтеп, биреп чыгып, кемдер укырга кирәк, кемдер эшкә керер, кемдер армиягә китерәме, һәрбер кешенең үз юлы. Менә сез уже 100% индивидуальный кешеләр. Сезнең сыман бер дөньяда бер кеше дә юк. Шуңа күрә сез уже совершенство, сез такой, Аллаһ Тәгалә ничек прибасаган, сезгә нинди уйлар биргән, сез уже шундый. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә дә бик күңелле үтте чара. Бәйрәм мәктәп укучыларының туган тел бию чыгышыннан башланды. Шулай ук чара мәктәп укучылары, талантлы җырчылар, артистлар башкаруындагы концерт номерлары белән үрелеп барды. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе белгәнебезчә, сәнгатькә гашыйк, төрле яклап сәләтле укучыларга бай. Мөслим гимназиясе укучылары өчен 2022-2023 уку елы уңышлы үтте. Күп төрле олимпиадалар призерлары, җиңүчеләре имтиханнарда сынатмасын иде. Гимназияның уңышлары быел бихисап һәм аларны да әйтеп үтмәенчә мөмкин түгел. Ул инде безнең республикада предмет олимпиадаларының призерлары саны сездә, алар гимназияда 14. Бу хезмәтегез өчен кадерле, хөрмәтле коллегаларым, сезгә һәм кадерле укучылар, сезгә тырыш хезмәтегез өчен зур рәхмәтләремне җиткерәм. Бәйрәмне гадәттәгечә бүләкләү мизгелләре бизәде. Мөслим гимназиясендә укучы фән олимпиадаларында урын алучылар мәгариф идарәсе дипломнары белән бүләкләнде. Фәнни-гамәли конференцияларда катнашып, югары дәрәҗәләргә ирешкән укучыларга да рәхмәт хатлары тапшырылды. Аннан тыш, гимназиянең алтын запасы титулы ияләре билгеләнде. 22-23 уку елында Мөслим гимназиясын 1 сыйныфтан 24 укучы, 9 сыйныфтан 43 укучы тамамлый. Инде чыгарылыш укучыларына килгәндә, алар инде безнең фән олимпиадаларында, спортта, фәнни-гамәли конференцияларда һәм төрле яклап үзләрен яхшы яктан күрсәтеп, гимназия исемен район күләмендә түгел, республика күләм, инде күпләре Россия күләмендә дә безнең исемне таныттылар. Бу көн укучылар өчен генә түгел, ата-аналар өчен дә дулкынландыргыч. Традицияны саклап, чыгарылыш сыйныф укучылары әти-әниләре белән вальс биеде. Күңелгә үтеп керә торган күренеш. Бүген минем улым Илназ 11 классны сыйныфны тәмамлый. Аларның класс җитәкчесе Лейсан Фагимовнага, шушы балаларга төпле ныклы белем биргән һәр укытучыга зур рәхмәтебез, әти-әниләренә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Балаларга инде без бары тик имтиханнарны яхшы бирергә, тырыш булырга, бирешмәскә теләкләр телибез. Соңгы кыңгырау бәйрәменең иң көтеп алынган мизгеле. Кыңгырау чыңлавын укучылар да, кунаклар да бик көтеп алды. Егетләр һәм кызлар урта мәктәпне тәмамлап, зур тормышка, олы дөньяга юл алды. Чыгарылыш сыйныф укучыларының имтиханнарын уңышлы тапшырып, теләгән уку йортларына керү насыйп булсын иде. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм кич үзәк тантан янында дәвам итте. Мизгел яшьләр үзәге әзерләгән чарада 9-11 сыйныф укучылары катнашты. Укучылар, укытучылар җырлап, биеп бәйрәм итте, күңел ачты. Укучыларны бәйрәм белән котлап, Мирас ансамбле җырларын бүләк итте. Күбәләк балалар бакчасында да бәйрәм үтте. Бакчада Baby Skills бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы узды. Тантана чын бәйрәм төсен алды.
Вакытлы матбугатка язылуу бара шул уңайдан Муслим информ хезмәткәрләре авылларда очрашулар үткәрә. Узган атнада Мәллә тамактагы абунәчләребез белән очраштык. Шул хакта тулырак алдагы репортажда. Авыллар сельские огни газетасы халык өчен әзерләнә. Шуңа күрә безгә абунәчеләребезнең укырга теләгән темаларын белү мөһим. Шушы мәгълүматны туплар өчен Муслим информ хезмәткәрләре очрашулар үткәрергә уйлады. Мәллә тамак авылында узган очрашуда безне бик җылы каршы алдылар. Районыбызның яңалыкларын без шуннан карап күреп торабыз, белеп торабыз. Районыбыздагы тарихка да игътибар итәбез. Талантлы кешеләребез дә бик күп. Шушылай иттереп эшләрегезне дәвам итегез. Уңышлар сезгә. Газета чыгуын почта хезмәткәрләренең аны алып килүен көтеп торабыз диде ханымнар. Авыллары һәр җомга сайын бастырыла. Аның вакытында килүендә хат ташучыларның хезмәте зур. Акыллы бик әйбәт кыз. Вакытында газетләрне, пенсияләрне биреп баралар. Эшләре бик авыр. Почтальоннар юк. Почтальонда үз газетта тарата. Бакчада тарата. Очрашуга килгән Мәллә тамаклылар газетабыз турында үз фикерләрен сөйләде. Авылдашлары турында язмаларны авылларының битләрендә күрергә теләкләрен җиткерде. Менә бу очрашулар ясарак булсын иде. Газета безнең авылларында әдәп, әхлак темалары яктыртылсын иде. Балаларны ничек тәрбияләргә, һәм дә олыларны ничек хөрмәт итәргә, һәм дә авылдагы яхшы хөрмәтле кешеләр турында язырга яхшы булыр иде. Газета журналларга язылу кампаниясе дәвам итә. Икенче ярты еллык өчен газета журналларга июнь ахырына кадәр язылырга мөмкин. Вакытлы матбугатка язылу дәвам итә. Без укучыларыбызны кызыксындыру максатында 5 июньнән 15 июньгә кадәр абунәче мөмкинлеге игълан итәргә булдык. Әлеге чорда ташламалы бәядән язылырга мөмкин һәм тагын бер кызыксындыру максатыннан эшләнүче акция ул да булса авылларны язучылар арасында бүләк уйнату, шул ук вакытта Татмедиада бүләкләр уйната һәм без тәкъдим иткән тагын бер акция ул бер атуда 3 бүләк акциясы. Бу очракта сез авылларына язылып, Казан утлары һәм Сөембикә журналларында 300 бәядән, ташламалы бәядән языла аласыз. Авыл утлары газетасы инде 92 ел дәвамында яңалыкларны беренчеләрдән булып җиткерә. Җирлегебездә булган чаралар, кызыклы сәхифәләребез белән танышуны дәвам итү өчен Авыл утлары сельские огни газетасына язылыгыз. Рамиля Сәләмова, Динар Нурудинов, Муслим телевидениесе. Афган сугышы ветераннары яшәгән йортларга илмә такталар кую матур традициягә әйләнде. Узган шимбәдә шундый чара Түбән Табын авылы җирлегендә үтте. Түбән Табын авылында яшәүче Зиннур Галиев һәм Тамьян авылындагы мөридүче Айдар Шакиров яшәүче йортларга илмә такталар куелды. Тантанада район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов Афган сугышы ветераннары катнашты. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Хезмәт батырларыннан аермалы буларак афганчылар ватаныбыз иминлеге өчен сугыш афәтен йөрәкләре аша үткәргән. Интернациональ бурычларны үтәү өчен бөтен авырлыкларны яшь җилкәләрендә күтәргән ир-егетләр. Батырлык өчен медаль иясе афганчы Зиннур Галиев Түбән Табын авылы мәчетенең имам хатибы да. Исәннәрнең кадерен белик, үлгәннәрнең каберен белик дип әйтәләр бит инде. Шуңа күрә мондый чараларда катнашабыз, үзебез теләп бирибез. Оештыручыларга рәхмәт, спонсорларга рәхмәт. Улым Афган сугышында икәнен әйтмәде. Без инде ул Үзбәкстанда эшли торгандыр, ярдәм итеп тә булмады инде, әйбер дә алмады. Ул посылка салабыз дигән чагында да. Менә шулай итеп ул Афганда булган, кайтыр алдыннан бер ай элек кенә белдек. Алланың биргәненә мең шөкер, бик әйбәт булып. Зур традициягә әйләнеп китте. Бу традицияны бетермичә елдан-ел исән чагында илмә такталар элергә иде. Зиннур Галиевның Афганстандагы биографиясе Кайсар мото төркемендә башлана. БТР командиры итеп билгеләнгән егеткә штурм төркемендә хезмәт итәргә туры килә. Операцияларның берсендә бик каты яралана. Афганстаннан кайтуга Зиннур колхозга эшкә урнаша. Шофер да, комбайнчы да, тракторист да булып, агроном булып та эшли. 50 яше тулганда ныклап дин юлына баса. 5 вакыт намазын укый. Тормыш иптәше Зөлфия белән 4 бала үстерәләр. Алар янына хәләленең сеңлесенең ятим калган улларын да сыендыралар. Кияү бик нык ярдәм итте. Ул вакытларда эшләргә үрәтте. Нык ярдәм итте. Ярдәме нык диде. Ниязны да, Ильясны да, Имранны да үгетләр биреп бик әйбәт булды инде. Бер караңгы чырай күрсәтмәде. Айдар Шакиров Тамьян авылы егете 1986 елның 16 майында армия сафларына алына. Үз теләге белән Төркстан хәрби округына китә. Йөрәкнең түрләренә кереп утырган. Моны теге
өзі хаманда китап оқыған кебек. Өзі оқып шыға, барлап шыға, барсын, еске сүріп шыға, уақытларын, датыларын біріншіден тұратын түгіл. Біздің де ортаншылығымыз 2000 жылда 1 ел давамында аруында Шешняда болды. Нәқ Нәсима пахалетінде болдым өзім. Мына шуңа көре әйтесім келе. Бұл соғыш офетлері тоқталсыны, мұндай хәлләр қобатланмарсыны, һәм бұл әлмет оқталар исәннәр чынапта исән сау қайтқан һәр бір балаға, һәр бір соғышшыға қойылсыны. Ойдар ул менің қазір классташым ғана түгел, 30 жылдан артық туғанымда, çünkü менің сіңлімнің ері ул. Нәрсе айтасым келе Ойдар? Ул төпле ақыллы. Менә шундай бик жидди һәм бик ярдәмчел кеше. Беренчедән безнең класста укыганда, сыйныфта укыганда аның инде ул лидер иде. Bütün егетләребезне, классташ егетләребезне үзенең янына җыеп, менә классны ул бердәм тотты. Бу да безнең булай әлмәт такталары куймыйлар. Ну бездә җәмәгатьләр тарамагыз. Күмәк фатага төшәбез. Шарабыз безнең Афганчылар гимны белән тамамлана. Дөресрәге гимнга әверелгән җыр белән. Әлмәт такталары ата юк. Кабул, Бахрам калалары тирәсендә узган хезмәт вакыты сугыш, ачлык, туганга әйләнгән хезмәттәшләреңне мәңгегә югалту хәсрәте белән истә калды дип сөйли Ойдар абый. Ойдар туган авылына 4-нче июньдә бөтен авыл Сабан туен билгеләп үткән көнне кайтып төшә. Армиядан кайткач КАМАЗ машинасына утыра. Райондашыбыз бәхетен туган авылында таба. Укытучы булып эшләүче Түбән Табын авылы кызы Әлфия белән гаилә корып йорт җиткерәләр. Бер кыз һәм бер ул үстерәләр. Фермалар таралып үзгәртеп кору еллары башлангач та каушап калмый Ойдар. Умарта үрчетеп көн күрә. Бүген ул күпләп сарыклар тотучы фермер буларак та билгеле. Шурада Афганстанның Кабул шәһәрендә туып үскән Махтабетдин Низами да бар иде. Кунак Ойдар абыйның баҗасы. Тантаналы чарада ул Афган халкы исеменнән барлык совет солдатларына тыныч күк йөзе республикаларында урнашкан иминлеккә зур рәхмәт белдерде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Районда хәрби җыен бара. Җыен 10-нчы сыйныфны тәмамлаган егетләр өчен үткәрелә. Егетләр Мөслим гимназиясендә хәрби әзерлек уза. Җыен 5 көн дәвам итәчәк. Җыенда егетләрнең ничек катнашуы турында Наилә Салахова репортажында. Һәр ел уздырыла торган җыенга райондагы урта мәктәпләрнең 10-нчы класс укучылары килгән. 22 егет 5 көн дәвамында гимназия спорт залында яшәп, хәрби хезмәт нигезләре буенча беренче күнекмәләр алалар. Безнең физик яктан әзерлекне тикшерәләр. Biz har kun marşirava итәбез, йөгерәбез, постта басып торабыз һәм армия дисциплиналарын өйрәнәбез, кабатлыйбыз. Тормыш иминлеге нигезләре дәресләрен алып барышы укытучылар егетләрне строй белән йөрергә, Калашников автоматын сүтеп җыярга, постта чын хәрбиләрчә торырга өйрәтәләр. Расланган көн тәртибе нигезендә иртәнге 6 саат 30 минуттан төнге саат 10-га кадәр һәр минут планлаштырылган. Теория белән бергә практик биремнәр дә ныгытыла. Айрым спорт төрләре буенча нормативлар да тапшыралар. 2 шатналык барып Казан полигонда атып кайттылар автоматтан. Не булды инде бу практически. Хәзер монда безнең теория һәм практически занятиеләр шушында Мөслим районында үтәчәк. Монда полоса препятствий, разборка автоматларны укытучылар өйрәтеп, расписание занятий буенча шунда егетләр безнең 5 көн дәвамында алган белем күнекмәләрен егетләр киләчәктә тыныч тормышта файдалана алсын иде. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Уку елы дәвамында балалар фәнни тикшеренү эшләре белән мәшгуль. Табигатьтәге үзгәрешләрне күзәтү, үсемлекләр, хайваннар дөньясын өйрәнү башлангыч сыйныф укучылары өчен аеруча кызыклы. Мөслим гимназиясенең 2-нче В сыйныфында белем алучылар тәрәзә төбендә кыяр үстергән. Эксперимент нәтиҗәләрен Гөлназ Җәлилова өйрәнде. Мөслим гимназиясенең 2-нче В сыйныфы укучылары быел тәрәзә төпләрендә кыяр үстерделәр. Һәр укучы балчык, савыт һәм кыяр урлыгы алып килгән. Савытларга үзләренең исемнәрен һәм утырту көнен язып куйганнар. Иң кызыгы шунда, тишелеп чыккач укучылар һәр көн үзләренең кыярлары белән исәнләшүне, алар белән сөйләшүне гадәткә керткәннәр. Исәнме кыяр? Кыярлар 2-3 көн эчендә тишелеп чыктылар, ләкин инде тишелмәгәннәре дә булды, кабат чәчергә дә туры килде. Һәм инде балалар бу эшләрен, үзләренең кыярларының тишелеп чыгуын бик зарыгып көттеләр. Кыярларының чәчәк атуларын, кыяр бирә башлауларын. 18 мартта утырткан кыярларның кайберләре уку елы ахырына 4-5 кыяр бирергә дә өлгергән. Укучылар үзләре органик ашламада ясарга өйрәнгәннәр.
Безгә атнага бер тапкыр банан бирәләр. Без ул бананның кабыгын ташламыйбыз, ул кабыклардан ашлама ясыйбыз. Беренче уңышны дуслары белән бүлешеп ашаганда баланың күңеленә юмартлык орлыклар салырга да, үстергәндә начар көнләшү хисен җиңәргә дә ярдәм иткән бу шөгыль. Яратып үстергән кыярларын балалар җәйгә өйләренә алып кайтып китәләр. Ачык грунтта үстерүләрен дәвам итәләр. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Муниципаль хезмәткәрләр арасында спартакиада бара. Волейбол буенча ярышлар Мөслимдә узды. Ярышта 12 команда катнашты. Хатын-кызлар арасында ярышта Мөслим командасы җиңү яулады. Ширмешән районы 2-нче, Менделеевск 3-нче урынны алды. Бүгенгә шулар. Мин Рима Абзалова сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.